3 февраль Жұмға күн шығарылышыбызны башлыйбыз. Эфирда Атнай информацион программасы. Студиядан сізді мен Райля Ғалябіні сәлемлейм. Исәнмісіз? Ең элек, ең мөһимнәре турында кыскача. Үткәнге нәтиҗә яңасына бурычлар. Районыбыз авыл җирлекләрендә җыеннар дәвам итә. Районыбыз укучылары яңа өстәл уенын үзләштерә башлый. Фатум белән шахмат сөючеләр кызыксына. Чаңгы сезоны тулы көчендә. Трасса көндезендә, төнендә ярышлар өчен ачык. Ә хәзер барсы турында да тулырак. Эше барының ашы бар, ашы барының ялы бар. Ел әйләнә хезмәттә булган һәм бер генә көндә дә эше тукталып тормаган авыл хуҗалыгы турында башкача әйтеп тә булмый. Бу тармак хезмәтчәннәре җитәкчеләре катнашында гыйнвар уртасыннан башлап хуҗалыкларда хисап җыелышлары бара. Уңышлары, яңалыклары белән әледән-әле сезне таныштырып килгән игенчеләрнең бу күмәк чараларыннан да читтә калмадык. Толырак Әлфия Мөбәрәкова хәбәрендә. Соңгы елларда игенчелек җәмгыятенең һәр тармактагы нәтиҗәле эшләре безнең күз алдында. Игенчелектә дә, терлекчелектә дә зурдан кубып сөйләрлек эшләре бараларның. Измә авыл мәдәният йортында булып узган 2022 елның игенчелек буенча нәтиҗәләренә багышланган хисап җыелышында булар хакында тәфсилләп сөйләделәр. Хуҗалыкның баш агрономы Нияз Галиев үз эшен яхшы белә. Игенчелекнең барлык нечкәлекләрен үз чыгышында күз алларга мөмкинлек бирде ул. Еллык проектны бузмыйча демонстрациялы участок чәчелде безнең елда. Казан агрохим сервис белән берлектә рәхмәтләр барлыгы 8 төрле гибрид чәчелде монда. Игеннәрне алып аякка баскач инде без шүкләргә каршы эшкәртүгә тотынган. Шүкләргә каршы инде без 300 гектарда эш башкардык. Яфрактан туткан 2748 гектарда булды. Авыртуларга каршы 550 гектарда. Һәм җәмгәргә каршы 650 гектарда. Барлыгы колхоз буенча 7252 гектарда эш башкарылды. Нияз халыкка тагын да аңлаешлырак булсын өчен үзенең чыгышын видео аша тулы саннар белән күрсәтеп сөйләде. 5 июньдә печән әзерли башладык. 8321 сентнер. 3 июльдә 1 еллык салдык. 63634 сентнер. 14 августта соргыны салдык. 27360 сентнер. Кукурузны 8 сентябрьдә башлап 3 октябрьдә бетер алдык. 544 сентнер. Бу сентнерлар инде әзер синасиклар күрсәтелгән инде. Урожайга килгәндә инде күп еллык белән 146 сентнер бирде. 1 еллык белән 134 сентнер, кукуруз 294 сентнер, соргы 92 сентнер. Ильяс Әскәров та хисап җыелышына яхшы әзерләнгән. Кыр эшләре, терлек азыгы әзерләү, урып җыю, күзгә чәчү һәм буларга кушып 1000 төрле эшләрне ел дәвамында үзлексез башкарулары хакында бик үтемле итеп әйтте ул. Трибуна артына җитәкче Алмаз Зарипов күтәрелгәч, халык җанланып куйды. Игенчелекне дә, көн күрешне дә бер тигез дәрәҗәдә көйләп алып бара җитәкче. Һәм ул игенчелек җәмгыятен республика күләменә күтәрде. 22 елга килгән вакытта үзенең авырлыклары, үзенең җиңеллекләре белән артта калды. Инде мин шушы хуҗалыкның, шушы эшчәнлеге буенча бик канагат. Инде без табышлы эшли алдык. 29% рентабельность белән елны тәмамлый алдык. Инде стройкаларыбыз бик күп булды. Бүгенге көндә дә бара. Техникалар бик күп сатып алынды. Иң мөһиме безнең һәр хезмәткәребез сау-саламат, югалтуларсыз елны тәмамлый алдык. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов игенче хуҗалыгында эшләүчеләргә матур хезмәтләре өчен рәхмәтләрен җиткерде. Ә соңыннан сәхнә түренә игенчелектә, терлекчелектә фидакар хезмәт куючылар чакырылды. Аларга акчалата премиялар тапшырылды. Алсу һәм Азат Фазлыевлар төркеме залдагыларга иң матур җырларын бүләк итте. Узган елга нәтиҗә ясап, яңа максатлар билгеләр чак. Авылларда узган җыеннарда җирлек башлыклары, җитәкчеләр хисап тотса, халык борчыган мәсьәләләрен әйтеп калырга ашыга. Җыеннарның максаты халыкны 2022 елдагы социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм агымдагы елга планнар белән таныштыру. Киләсе хәбәребез Сатыш авыл җирлегендә үткән җыеннан әзерләнде.
Жиынға келушілер еңілік республика һәм районыбызның 2022 елдағы социаль-иқтисади үсеше турындағы роликларны қарады. Шулай ук жиынны Zoom платформасы аша карау һәм катнашу мөмкинлеге дә бар иде. Иң элек Сабак һәм Теләшер районнары буенча янгын күзәтчелеге башлыгы Айнур Галимуллин, участок вәкаләтлесе Динар Гыйлметдинов чыгыш ясады. Аннары сүз Сатыш авыл җирлегенә караган авылларда эшләп килүче мәдәният йортлары, мәктәп, балалар бакчалары, китапханә җитәкчеләре чыгыш ясады. Алар үз тармаклары буенча тәфсилле анализ ясалган чыгышлар тәкъдим итте. Сатыш авыл җирлеге башлыгы Фаил Шәфигуллинның чыгышы буенча исә җирлеккә кергән Сатыш, Мамалай, Шәпки, Саба, Бигәнәй авылларында 2022 елда нинди эшләр башкарылуын күз алдына китерергә мөмкин иде. Әлеге җирлеккә кергән авыллардагы 72 хуҗалыкта 1234 кеше теркәлгән. 2022 елда 17 бала туган, 19 кеше вафат булган, 5 пар гаилә корган, 1 пар аерылышкан. Сатыш авыл җирлегендә 23 эшмәкәр һәм крестьян фермер хуҗалыгы теркәлгән. 62 үз мәшгуль граждан бар. Җирлеккә кергән авылларда яшәүчеләрдән 2022 елда 276 сум салым җыйналып, ул авыл юлларын төзекләндерүгә тотылган. Сатыш авыл җирлегендә ул үзебезнең Саба районының капкасы дип әйтәсебез килә. Җирлегебездә хайраңына күп кенә эшләр башкарыла. Инде иң беренчесендә үзара салым акчасына юллар ремонтладык. 2022 елда авыл халкына бик зур рәхмәт, бергәләп шуны җыеп бетереп, эшләрне башкарып чыктык. Шулай ук инде 2022 елда үзебезнең сөендергән Аккүл Бигәнәй авылында сату вышкасы куйдык. Казанчы Бигәнәй авылында асфальт юлына утлар куелды. Шулай ук инде безнең Аккүл Бигәнәй авылында грант утып, без республика грант утып, спорт площадка сала башладык. Инде үзебезнең яшьләр белән дә мәдәни чараларда да, шулай ук спортчылар да бик актив катнаша. Җирлегебез елдан-ел матурлана, яктыра. Аларга инде үз авыл халкына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Матур иттереп, тырыш итеп эшлиләр. Узган елгы җыенда безнең халыклар сорау бирде инде яңа балалар бакчасы төзеп булмас микән дип. Шундый сорау бирелде. Инде ул безнең алдагы елларда илләребез тыныч булып, инде җитәкчеләребез булып торса, алдагы елларда эшләнер дип өмет итәм инде. Шулай ук бирелгән инде безнең канал ясап булмас микән? Ул безнең су аккан вакытта, урамдан су аккан вакытта канал ясап булмас микән дигән сорау бирелгән. Ул безнең эшләнелде. Каналны ярып, теге язгы ташларда суларны төрүс төшерү максатыннан эшләнелде. Шулай ук инде безнең үзара салым акчасы инде безнең менә 2023 ел өчен инде без җыеп бетердек алыктан. Инде без Алла бирсә үзебезнең юлларны карыйчакбыз җирлегебездә. Шулай ук инде Мамалай авылында һәйкәл ясарга һәм зиратта агачларны кисәргә планлаштырабыз 2023 елда. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов халык сәламәтлеген кайгырту буенча башкарылырга тиешле эшләрнең аерым алганда диспансеризация мәсьәләсенең үтәлешенә аеруча игътибар итәргә чакырды. Җыенда салым, торак коммуналь хуҗалык өчен әҗәтле гражданнар белән ныклы эш алып барырга кирәклегенә басым ясалды. Җыеннарга халык үзен борчыган мәсьәләләр буенча җитәкчеләрнең дә фикерен ишетергә килә. Мамалай авылының фермага бара торган дамба буендагы агачларны кисү мәсьәләсе быел хәл ителергә тиеш. Узган елда күтәрелгән мәсьәләләрнең берсе Сатыш авылында яңа балалар бакчасы төзү. Бу хакта кызу фикер алышулар булды. Балалар бакчасы төзү авылдагы сабыйлар санына бик нык бәйле. Әгәр балалар саны арта икән, бакча да төзеләчәк. Алдагы елларда күтәрелгән төп сораулар авыл урамнарын төзекләндерү, таш түшәү белән бәйле булса, хәзер аларда җәяүлеләр иминлеген кайгырту мәсьәләләре күтәрелә. Мәсәлән, Сатыш авылының Совет урамыннан техникаларның югары тизлек белән йөрүләре сәбәпле ясалма каршылык куеп булмасмы дигән сорау бирелде. Район башлыгы алдагы елга тротуар эшләүне программага кертәчәкләре, лежачий полицейский урнаштыру хакында җиткерде. Матросов урамындагы елга буенча тарту, үзара салым акчаларының нинди максатларда кулланылуы турында да сораулар булды. Акыл белән эш итүче интеллектуаль өстәл уеннары сафына яңасы кушыла һәм Сабада Фатум турында шулай әйтеп була. Уен тәртибе фигуралары белән шахматка охшаш булса да, бу бөтенләй башка спорт төре. Алга таба аның белән районыбызның барлык мәктәпләрендә укучыларга да шөгыльләнергә мөмкинлекләр тудырылачак. Шул уңайдан районга БРИКС халыкара интеллектуаль уеннар федерациясе президенты Александр Савойский килде. Очрашу Саба урта мәктәбендә узды.
Зал тутырып келген бу укучылар районыбыз мәктәпләрендә эшләп килүче шахмат түгәрәкләренә йөрүчеләр һәм аларның тренерлары. Спорт дөньясында яңа барлыкка килеп ятучы Фатум өстәл уены алар өчен ят түгел. Районыбызда легендар урманчы Нургали Миннеханов истәлегенә узучы шахмат ярышларында узган ел бу интеллектуаль уен турында мәгълүматлар, презентацияләр аша җиткерелгән иде. Бүген тагын да якыннанрак таныштыру өчен алар каршына Фатумның шын остасы келді. БРИКС Халыкара интеллектуаль уеннар федерациясы президенты Александр Савойскийны район башлыгы үзе чакыра. Благодарю Раиса Нургалиевича Миннеханова за приглашение присутствовать сегодня и выступить, и также создать определенные предложения для совместного развития интеллектуальных видов на территории Сабинского района Республики Татарстан. Надежды, конечно же, будут формироваться в процессе, и реализация действий также будет осуществлена. Самое главное – это совместное желание развивать интеллектуальные виды спорта и продвигать их в массы. Спорт дөньясында билгеле булганча, БРИКС составына кергән илләр тарафыннан интеллектуаль уеннарны үстерү турында карар кабул ителә. Монда һәр ил үз уенын тәкъдим итә. Нәтиҗәдә Россия Фатум уенын сайлый. Әлеге уенны алга таба үстерү 3 регионга бүленә. Пилот проектка алынучыларның берсе Татарстаннан безнең Саба районы. Бу безгә горурлык та, зур җаваплылык та ди район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов. Фатумның туган иле Һиндстан, Россиядә аның беренче уеннары 2020 елда үтә. Илебезнең данлыклы гроссмейстерлары Павел Панкратов, Максим Щегаев, Александр Предке, Владимир Федосеев анда чыныгулар алып, җиңүләр яулыйлар. Тәэсирләрен укучылар видео чыгышларыннан күзәттеләр. Мировая премьера игры Фатум состоялась в апреле 2021 года. В Москве. На ней присутствовали уважаемые почетные гости, в том числе послы стран БРИКС в России, которые высоко оценили потенциал данной игры. В первом турнире приняли участие международные гроссмейстеры ФИДЕ по классическим шахматам. Фатум уенының үз кагыйдәләре ул 3 партияда уза. Сәгать ярым вакыт бүленә. Ул шикләнмәгән 6-8 сәгатькә кадәр дә сузыла ала. Кырда фигуралар хакимлек итә. Исемнәренә килгәндә Адеон, Ферзь, Ладья, Тагнус, Фил, От, Грифон, Кварлок, Блокиатор, Жан, Стена һәм башкалар. Бу фигураларның бары тик 2 мөмкинлекләре бар. Йөреш һәм һөҗүм. Уенның барлык кагыйдәләрен өйрәнеп беткәнче, сораулар әле бик күп булачагын тренерлар хәзердән аңлый, таный. Чынлап та бу балаларның менә именно тормышта да карар кабул иткәндә бу чынлап та ярдәм итәчәгендә. Шахматта без күбрәк ятлаган элементларны кулланабыз. Шахматтан аермалы да менә шушы инде безнең монда ситуациядән чыгып кеше решение кабул итәргә өйрәнә тиеш үзе. Менә тормышка шул ярдәм итәдер дип мин балаларга пространственное мышление бирә башында торып. Миңа менә шунысы шады, иң шаганы шушы. Балалар миңа бик күп сораулар бирә башладылар инде, менә чыга башлагач кына да мин башта үзем өйрәнеп битим, аннан сезгә җавап бирәм дидем инде аларга. Фатум уйнарга өйрәнгән балага тормышта җиңелрәк булачак. Карарлар кабул иткәндә, җитәкче постларда эшләгәндә, нәкъ менә шушы интеллектуаль уенның серләре булыша ала ди остазлар. 1 февраль көнне Саба гимназиясы базасында район мәгариф бүлеге идарәсе тарафыннан җиңүчеләр законы 100 баллы биеклек серләре региональ акциясы үтте. Гөлназ Вахитова сюжеты. Нужно в первую очередь самим вкладываться в себя, ведь никто вам не принесет все на готовом блюдечке. Вы должны сами искать задания, сами искать материал, ведь ценится больше то, что добивается сложным таким путем. Соңгы хәл иткеч нәтиҗәнең нинди булачагы укучының үзеннән тора. Узган ел имтиханда 100 балл җыйган егет-кызлар шундый фикердә. Азалия Миннекаева сәләтле балалар мәктәбендә белем алган. 100 баллны ул рус теленнән җыйган. Аның киңәше көнне дөрес бүлә белергә, акылны гына түгел, рухи якны да үстерергә кирәк. Беренчедән инде ул теорияны әйбәт белергә һәм бик күп практиковаться.
шулай ук укытучыдан да көбәйеп торадыр дип уйлыйм. Чөнки безнең бик көчле укытучы ул Гөлнур Газизовна. Бик, әйбәт әзерли. Укырга кермәдем, чөнки мин үземнең теләгән җиремә генә керер идем. Ләкин андый высшее учебное заведение юк. Азалия сайлаган бьюти кешеләрнең тышкы матурлыгы белән эшләү юнәлеше буенча дөрестән дә югары белем бирүче уку йорты юк. Ул махсус курслар тамамлап, бүгенге көндә матурлык салонында эшли. Ә менә сыйныфташы информатикадан 100 балл җыйган Фәнис Иннополис университетында белем ала. Информатикада теория дигән әйбер юк инде, анда шул практика һәм практика гына кирәк. Һәм игыга әзерләнәм дип, анда көннәр буе, төннәр буе әзерләнеп утырсаң, аны тоже дөрес түгел диясем килә. Чөнки нәрсә булса да бары бөтен берне онытып, иге турында гына уйс түгел. Анда дуслар белән йөрүсе, ял итәсе һәм буш вакытында бары әзерләнсен инде. Кайда укырга кердегез? Бүгенге көндәге тормышыгыз? Мин Иннополис университетына укырга кердем. Хәзер уку авыр түгел, мин авыррак булачак дип уйлаган идем. Кер алдыннан. Әзрәк эшлим дигән буш вакытта бөтен бер нормально бар инде пока. Узган уку елында районыбызның 129 укучысы бердәм дәүләт имтиханын тапшырган. 5 укучы 100 балл күрсәткеченә ирешә. Узган ел безнең барлыгы 124 укучы югары балл җыйды, шуның 5-се 100 балл җыйды инде шул укучыларның 5-се. Алдагы елны безнең югары баллы укучыларыбыз 97 булса, ел саен безнең үсеш күзәтелә инде. Быелгы уку елында да без укучыларыбызның имтиханнарны югары балларга тапшырыр дигән өметтә калабыз инде. Бу чараларның максаты шуннан гыйбарәт. Химия укучысы буларак, менә Альбинага ярып шуны әйтәсе килә инде. Экзамен бергән вакытта шуннан да җиңел, әгәр дә синең фән белән шуннан да 8-нче, 9-нче, 10-нче классларда 11 класста фәннең нигезен алган булсаң. Педагогларның үтемле чыгышы мөһим киңәшләреннән соң балалар белән психолог Варвара Әхмәтҗанова аралашты. Тормышта да шушы җипләр сыман буталчык вакытлар булырга мөмкин. Психологик уеннарда залда утыручылар йомгаклар ярдәмендә катлаулы мәсьәләләрне чишү юлларын эзләде. Чара соңында югары белем бирү йорты вәкилләре сүз алды. Узган елларда рәссамнарның Мингәр Республика инҗесе дип исемләнгән бөтен Россия пленэры тамамланды. Алдагы материал шул хакта. Чара рәссамнарның Россия Федерациясы Краш Федерациясы президенты авылның меценаты эшмәкәр Җәүдәт Миңнәхмәтов, Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Татарстан Республикасы рәссамнар берлеге рәисе Мөдәррис Минхаҗев белән очрашудан башланып китте. Моя родина чем отличается? У меня здесь жил и вырос Томас Шовкат Бектимиров, народный артист СССР. Чыгышы сәнгатьне аңлар өчен күп укырга, өйрәнергә кирәк дигән сүзләр белән дәвам итте. Иҗатны үстерү эшләрендә эшмәкәрләр дә булышлык, иганәчелек күрсәтсә, зур ярдәм чарасы булыр иде дигән фикере дә хупланды. Действительно, ребята, горжусь вами. С каждыми работа для меня это как бы урок нравственности. С каждыми по вечерами общались, обсуждали работу наших коллег. Это действительно большой симпозиум был. И я рад, что вы, еще многие, не зная этот край, сразу полюбили, открыли новый пласт для творчества, познакомились с историей этого чудесного края. Әлеге пленэрны Мингәр җирендә уздыру тумышы белән Буа якларыннан булган Рәшит Заһидуллин инициативасы. Буа җәмгыяте үткәргән чара былтыр 4 январда булды. Безнең Шамил Нигъмәтуллинга багышланган художник скульптор инде. Bu dünyadan gitti, onun cennette olsun. Biz onu Kilduraz'ı açtık anarga muzey. Şunda en yakırgan halk şu Soyuz Hudojnikiydi. Mene Mingazov'da o bir Ressemler Birliği. O bir 10 kişi katkanıya. Onda bir kerdik Kilduraz bizning kitabında prezentasyonu kaldı zimle çıkarttı, zimlesinin köp kişileri. Şunda indi, meten ninde işkan halk bu. Художниклар әйтәләр, аны эшлибез, моны эшлибез. Аны Җәүдәт белән сөйләшкәч, монда мөмкинлекләр зур инде, Җәүдәт оештырган. Әйтәм, халык белергә тиеш, күрергә тиеш. Менә мин бүген карадым, оста беренче этапта, сез дә карарсыз, ул картина галереяны. Ул искиткеч шул кадәр зур хезмәт куйганнар алар. Аларга алкышлар.
Сөзгә рәхмәт. Мин болай ук булыр дип уйламаган идем. Мингәр авылы аның табигаты ясалган картиналардан тыш сынчылар Собан түйтәкәсен һәм Соба кышында барлыкка китергән. Аларның барысы да сәламәтләндерү үзәгенә бүләк итеп тапшырылды. Беренче пленар тамам, чираттагысы җәй аена планлаштырылган. Хәзер спорт темасына булган хәбәребез. Узган шимбәдә Бойлар Собасында Соба шоңгы 2023 төнге шоңгы ярышлары булып узды. Бу көнне илебез һәм республика буенча кешесе улысыннан 200дән артык шоңгычы Ямлы Соба яр буенда көч сынашты. Шоңгыда төнге узышлар районыбызда соңгы елларда еш үткәрелә. Ул Россия күләм спортчыларны берләштерә. Аны ачу тантанасында Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппаратының физик тәрбия һәм спорт үсеше буенча сектор җитәкчесе Айрат Сәләев, Татарстан Республикасы спорт министрлыгы бүлек җитәкчесе Роман Каплиев, Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе орынбасары Марат Каримовлар катнашты. Очень приятно, что люди приобщаются к здоровому образу жизни. Желаю всем участникам удачных стартов и легкой трассы. Килгән спортчыларга һәм кунакларга җылыныр өчен махсус урыннарда учаклар янып торды. Кайнар чәй дә әзер иде. Быелгы төнге узышка чаңгычылар Нократ Таланы, Казан, Яшелүзән, Балтач, Яршаллы, Алабуга, Арча һәм Татарстанның башка районнарыннан килгәннәр иде. Көндезге сәгатьләрдә мәктәпкәчә яшьтәге 2006, 2008, 2009, 2011 елгы балалар һәм яшүсмерләр 2 һәм 5 чакрымга көч сынашсалар, кичке сәгатьләрдә стартка ир-атлар һәм хатын-кызлар басты. 2-1, поехали! Старт 15-километровой гонки Собашанды 2023. Барлыгы 120гә якын спортчы. Алар арасында 2014 елгы 2 тапкыр паралимпия чемпионы Рушан Миннагулов, спорт стасы биатлон буенча Татарстан Республикасы командасы вәкиле Нияз Таиповларда катнашты. Узышу дистанциясы 15 чакрымны тәшкил итте. Яш категориясына килгәндә чаңгычылар 18 яшьтән 60 яшь һәм аннан өлкәнрәкләр иде. Спортчылар 5 чакрымнан 3 әйләнеш ясарга тиеш булдылар. Старт бирелеп, әз генә вакыт үтүгә иң көчлеләр башка чаңгычылардан аерылды. Шактый ара калдырып, алга Соба егетләре Нияз Таипов белән Рушан Миннагуловлар чыкты. Алардан соң дистанцияны шулай ук Бойлар Собасыннан Данил Ганиев дәвам итте. Нияз Таипов чаңгы спорты белән профессиональ рәвештә шөгыльләнә. Россия күләмендәге ярышларда катнаша һәм төнге узышларда финишка да 36 минут 48 секунд нәтиҗәсе белән беренче булып килде. Аннан 2 секундка гына калышып, Рушан Миннагулов дистанциясын тәмамлады. Бүгенге ярыш бик әйбәт үтте. 15 километр безнең өчен ул обычный гонка инде. Мин күбрәк 50 километрларга, марафоннарга әзерләнәм. Соба шундый ярышлар үткәргәнгә бик зур рәхмәт инде. Менә кичә генә сбордан кайттым шушы ярыш дип. Беренче эшлектә Данил Ганиев та килде. Аның күрсәткече 39 минутта 34 секунд тәшкил итте. Ул Собагаз идарәсендә хезмәт куя, спорт белән даими шөгыльләнә, ярышларда һәр вакыт актив. Зур дистанция авыр булды, авыр. Трассаларда һәм күп кеше әйләнгәч трасса ватылды. Алайдагын тырыштык, шаптык. Көндәшчеләребез бик көчле монда, танышмайлар, Чаллыдан, Казаннан кайтканнар. Шулар белән бергә күңелле иттереп ярыштык. Аллаһка шөкер, килеп җиттек исән сау гына. Менә ел дәврендә җәй көне, язын, кызын, кышын көндә-көн тренироваться итәбез. Үзем Собагазда эшлим. Ирек Исмәлевич возможность бирә. Аннары шаңгылар, таяклар бөтенесен эштән алып бирәләр. Үзебез алган юк, Аллаһка шөкер. Тренироваться итәргә вакыт бар. Урында бар. Аллаһка шөкер, сабабызда бөтен әйбер җитә. Менә үзегезнең эшегез буенча әлбәттә Газпромда ярышларда катнашасыз. Второй номер. Ел сайын менә үзебезнең Газпромда җәйге ярышлар, кышкы ярышлар менә 7 февральдән 10-сына хәтле шаңгы ярышына китәбез. Менә кем беренче, икенче орын ала, Россиягә чыга инде. Шулай итеп, Аллаһка шөкер, Газпромда ярышлар көн даим үткәрелеп тора. Шаңгы, волейбол, футбол бөтенесенә теләп йөрибез. Аллаһка шөкер, менә йөгерү буенча быел Россиягә барып кайттык. Санкт-Петербург шәһәрендә булды Газпром ярышы.
Анда бардық Татарстанда, шаңғыда, йөгерүдә приз урында ирем. Түнгі узышта читтән килүчеләр арасында беренче тапкыр гына катнашучыларда инде тәҗрибәсе булганнар да бар иде. Очень здорово. Тут я уже не первый раз приезжаю на эти соревнования, как бы третий, по-моему, если не ошибаюсь. Здесь все время очень хорошая организация, хорошо трасса подготовлена. Ну и здесь какая-то такая дружеская домашняя атмосфера, что хочется сюда приезжать вновь и вновь, если честно. И по возрастам. Трасса какая? Нет, трасса очень хорошо подготовлена. Она, конечно, для новичков она тяжеловата, но если чуть так немножко готов, то очень хорошо по ней ехать. Красивый лес, все шикарно. Татарстан Республикасы фән һәм мәгариф министры урынбасары Рамил Хайруллин да үз көчен сынарга булган. Күбрәк дистанцияләргә дә чапкан вакытлар бар иде ди ул. Урманда гел кайф әйбәт, Аллага шөкер. Әйбәт кенә без. Шаңгы белән инде яратабыз инде ергә. Гонка на 15 километров. Конечно, конечно. А в общей сложности? Мирный да чыгабыз. Наверное, 300 километр, наверное, жердем. Bu сезонда, bu yılda. 250 участников. Сабада беренче тапкыр. Шәп булды. Ой, шундый матурмында. Күңелле. Юк, хавырмадым. Анда яракларга йөргәнегез бар идеме? Конечно. 60 километр да бар. Опыт бик зур минем. Әйнде хатын-кызлар арасында 43 минут 35 секунд нәтиҗәсе белән беренче урынга Чаллыдан Рамиля Вәлиева, икенче урынга 48:35 нәтиҗәсе белән Казан шәһәреннән Елена Дегтярева һәм 50:59 вакыт белән Байлар сабасыннан Сабина Хабирова 3нче урыннарга лаек булдылар. Җиңүчеләргә грамота һәм акчалата бүләк тапшырдылар. Атна менә шундый вакыйгалары белән үтеп бара. Безнең программаларны сез экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытларда кабат кирип карый, күзәтә аласыз. Алга таба эфирда җырлы бүләк тапшыруы урын ала. Бездән аерылмагыз. Реклама чыгарылышыннан соң очрашырбыз.